Хәерле кич, бүген чекап сүзе көннән-көн популярлаша бара. Чит ил кешеләре зур акчалар түләп авыруларны кисәтү максатыннан ел саен диярлек тикшерү узалар. Безнең илдә аның үз сүзе бар, ул диспансерлаштыру дип атала. Һәм тагын бер зур аермасы ул түләүсез ясала. Февральнең 19-ннан 25-нә кадәр диспансерлаштыруның мөһимлеген аңлату атнасы бара. Һәм шуннан да мөһимлеге турында сөйләшеп алыйк безнең эксперт кунакларыбыз белән. Исәнмесез? Әйе, нинди атна ул һәм нинди чаралар белән үрелеп барачак ул? Диспансерлаштыру ул авыруларны ачыклау һәм кисәтү максатыннан оештырылган комплекслар җыелмасы дип атала. Һәр кеше диспансеризация үтәргә тиеш. Аның авыру булмаса да, чөнки күп кенә авыруларның билгеләре юк. Шуңа күрә еш кына ул начар нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Сәламәтлекнең генә түгел, гомер озынлыгы кыскаруына да китерергә мөмкин. Шуңа күрә диспансеризация үтеп, аны ачыклап, авыруларны табып, вакытында дәвалый башлау безнең төп бурычыбыз булып тора. Менә шушы мөһимлеге соңгы арада шуннан да ешрак ишетелә. Менә шушындый чаралар мөһим кешедә мөһимлекне аңлау хисен арттырдымы соң? Бу нидер саннар белән исәпләнә торган бармы моңа картина? Менә Айдардан сорыйк әле, чөнки Айдар килгән саен диспансерлаштыруны үтәргә кирәк. Килегез дип әйтә. Җәмгыятьтә караш үзгәрдеме бүген диспансерлаштыру? Менә узган елның нәтиҗәләрен карасак, Сәламәтлек саклау министрлыгы тарафыннан тәкъдим ителгән нәтиҗәләр 100%-тан артык Татарстанда яшәүчеләр әлеге чараны узган. 100%-тан артык? Әйе, бу нәрсә турында сөйли? Менә бу безнең һәр вакыт тапшыруларыбызны шушы темага багышлап, һәм инде без генә түгел, башка матбугат чараларында да һәм шушы котлаулы авыруларны вакытында ачыклау һәм аларны туктату, аларны дәвалый башлау, бу әлбәттә инде бик зур эш. Һәм безнең өлешебездә кирәк. Кечкенә генә өлеш булса да, ләкин Луиза безнең өлешебездә зур дип уйлыйм. Ләкин нәрсә әйтергә кирәк? Менә бик әһәмиятле момент дип әйтегез русча, ул менә бүген табиблар белән сөйләшкән вакытта, шушы тапшыруга әзерләгән вакытта нәрсә турында әйтергә кирәк? Менә шушы сәнәгать диспансерлаштыруы, ягъни русча әйткәндә промышленная диспансеризация да бар безнең. Ягъни табиблар, шәфкать туташлары командасы, ул завод, фабрика яисә оешмаларга, махсус уку йортларына, андагы эшләүчеләргә диспансерлаштыруны үткәрә. Әлбәттә, анализларга әзерләнергә кирәк, теге ашамыйча, эчмичә килергә һәм инде нәтиҗәләр дөреслеккә туры килсен өчен, әлбәттә, бу кагыйдәләрне үтәргә кирәк. Менә бу промышленный сәнәгать диспансерлаштыру дип атала. Әгәр дә кеше вакыт тапмыйча, үзе турында уйламыйча, сырхауханага килмәсә, без үзебез анда барабыз дигән сүз. Һәм әгәр дә кеше үз сәламәтлегенә карата битараф түгел икән, һәм ул сырхауханага килеп, әлеге чараны уза икән, эш тәкъдим итүче, ягъни шушы предприятиедә эшләсә әлеге кеше, аңа бу бер көн ял бирелә. Әгәр дә инде пенсия яшендәге кеше эшләп диспансерлаштыруны узса, аңа 2 көн ял көне бирелә. Һәм инде пенсияга 5 ел калса пенсияга чыгар алдыннан диспансерлаштыруны уза икән. Бу кешегә шулай 2 көн ял көне бирелә. Кабалай мисалы усаң акчада түли башларга мөмкин. Ансына без каршы. Кешенең бу чарага битараф булмавы һәм инде чыннан да ышанып, үзе аңлап бирергә тиеш. Бу алар битараф түгел, чөнки алар инде сизәләр, теге сәламәтлек тә яшьлектәге кебек түгел. Ә менә яшьләр аңлап бетерә микән сәламәтлеккә менә бу яшьтән үк игътибарлы булырга кирәклеген? Таһир. Чекап. Чынлап та менә ул теге яшьләр арасында бик популяр хәзерге моментта термин. Күп кеше тырышалар балаларга специаль клиникаларга, күп итеп акча түлиләр шуңа, теге үзенең төрле авыртуларны табарга, сәламәтне тикшерергә. Әмма ләкин менә яшьләр тырышалар шул диспансеризацияны узарга. Мин үзем дә тырышам шуны узарга ел саен. Чөнки белмисең, хәзерге заманда нәрсә синең организм белән происходит, рушет кайында инде шуңа күрә
диспансеризация узара кирәк һәм яшьләр арасында да, безнең парламент арасында да без тырышабыз бер-беребез бергә барырга һәм шул яшьләргә аңлатырга, что кирәк менә үзенең сәламәтлек тикшерергә һәм карарга синең нинди инде авыртуларың бармы. Ике сүз чыкты бит монда, чекап дигәч, ничектер узасы килеп тора. Диспансеризация дигәч, ничектер куркыта хәтта ки. Шуңа бәлки, моңа кешене психологик рәвештә ияләштерергә кирәктер. Киресенчә шатландыра гына, чөнки чекап ул бик аның өчен бик зур акчалар түләргә кирәк. Диспансерлаштыру ул бушлай. Менә ел сайын барам ди, бәлки яшь кешегә алай ел сайын барга да кирәк түгелдер. Аның бармы менә фәлән яшьтә, фәлән тапкыр. Менә ничә яшьтә, нинди юл белән барга кирәк? Әйе, бар тәртибе 18 яшьтән 39 яшькә кадәр 3 елга бер уза, ләкин профосмотр ел сайын үтә алалар. Анда глюкоза, холестерин в общем кергән уже. Инде 40 яшьтән югарылар ел сайын диспансеризация үтә ала. 2 этаптан тора инде ул. Беренче этапта ризалык алына, үзенең анкетасы тутырыла, начар гадәтләре, яшәү рәвеше, шулай ук буе, массасы языла. Глюкоза, холестерин алына, ЭКГ үткәрелә, флюорография үткәрелә, шулай ук хатын-кызларга 40 яшьтән маммография, онкология шулай ук каралган, онкологические заболеванияларны алдан билгеләү өчен, шулай ук простат специфический антиген иратларга каралган, алдан рак простаты билгеләү өчен. Алар күбендә ялларны санап утырмыйк. Гомумән, менә сез әйтеп киттегез начар гадәтләр турында. Шуннан да кызганыч ки, безнең начар гадәтләре булган аеруча иратлар бик күп. Алар белән инде теге аңлату эшләре бармы? Я булмаса, менә шул ук теге анализларны алу, диагноз кую һәм вәссәлам, сау булыгызмы? Юк, алай гына түгел. Һәр терапевт, участковый терапевтка бу анкеталар уже тутырылган килә. Кеше диспансеризация үткәч терапевт янына килә, шул анкеталар буенча укыла, нәрсәләр язылган, и кеше белән беседа, пациент белән беседа уздырыла. Иратлар гына түгел, хатын-кызлар да бик күп килә, әйе, хәзерге вакытта күбәеп китте дип әйтсәк тә була. Минем үземнең участокта да хатын-кызлар бик күп, консультация үткәннән соң тәмәке саны кими дип әйтә алам. Консультациядан соң. Зәңгәр төймә күрәм. Үлесә, сез нәрсә әйтәсегез килә? Мин килешәм. Кайсысы белән? Икесе белән дә килешәм. Ни өчен икәнен дә әйтеп китимме? Әйтегез. Менә теге диспансеризация кирәк түгел дигән кешеләр рәтенә мин дә керәдерим. Бер 5 ел ул тирәдә йөргәнем булмады. Әмма дә ләкин менә бу ел безнең институтка килде инде 18-нче больницадан хезмәткәрләр, бит бөтенесе дә. Беләсезме, менә яшь кенә булсалар да шундый итәгатьле, бөтен анализларыңны аңлатып бирәләр. УЗИлар карыйлар, щитовидкаларны, ашказаннар, бөтен әйберне карап, менә синең кайсы җирең авырта, һәм кайда синең проблемаң бар, барысын да әйтеп бирделәр. Мин шаккаттым, нәрсәне әйткәндә каралым әйтәм, бу бит бушка. Беренчедән, менә бу психологияннан килгән вакытта да кешедә психологлар телендә без аны әйтәбез защитная реакция дип. Кеше ни өчен бармы диспансеризация узарга? Беләсе килми. Теләсә нәрсә әйтерләр, врачларга ышансаң табалар диләр дәген. Кеше бармый. Бу аның менә шушы үзенең курку хиссеннән үз-үзен яклавы. Бит каядыр ул теге кошмакчы була, әмма дә ләкин күңелдә нәрсәдер барыбер тырнап тора ул кешене. Инде кеше менә курыкмыйча барып шушы диспансеризацияны узса, ул инде психологик халәте аның тынычлана. Шулай бит анализларын белә ул ничек икәнен, һәм менә мин үз ягымнан инде психолог буларак киңәш итәр идем. Беренчедән, без вакытыбызны сарыф итмибез. Врач сайын йөреп, бүлмә сайын йөреп, бит. Икенчедән, без үзебезнең психологик халәтне нормага китерәбез, эмоциональ халәтебезне. Чөнки әгәр дә гел куркып торасың икән, ул нервга бәрә башлый. Һәм инде өченчедән, вакытны сарыф итмибез дип әйттем бит, вакытны бушка сау сәламәт икәнлегебезне без беләбез. Гөлсә ханым, тагын беләсезме, нинди категория бар? Берәүләре бармый, икенчеләре чыкмый. Менә алар әйтерсең, шунда берәр нәрсә тапсыннар иде генә дип, менә йөриләр алар атна сайын, белмим. Менә андый кешеләр белән ничек эшләр? Андый кешеләр дә бар, әйе. Мин инде табиб атна сайын нәрсәдер табалар алар үзләрендә. Аннары күпертә башлыйлар шуны. Авыруга сабышалар. Шул әнәтеге бармаучылар белән алар тигезләшәләр дә, урта бер картина килеп чыга. Беләсезме, ул гадәт.
Менә ширкәттә гадәт кала дип әйтәләр, әйме? Бар шундый категория кешеләр поликлиникада күрергә мөмкин аларны. Менә атна сайын шул гына кешеләр йөриләр. Бу аларның инде гадәт. Менә шушыны алар үзләреннән күп чара алмыйлар. Аларга барып, врач белән сөйләшеп утыру кирәк. Коммуникация. Коммуникация, аралашу мөмкинлеге. Шуны гына истәп китим, мен бар шундый категория кешеләр. Безнең әби-бабайлар озын гомерле булганнар әле. Бер кая бармаганнар. Бер кая бармаганнар, 100 яшькә җитеп үлде дип әйтә, менә шундый кешеләр бар. Алар инде экологик менә беренчедән экологик халаты һәм икенчедән бу яңадан менә шушы үзеңне яклау инстинкты, кеше ниндидер начар сүз ишетергә курка. Безнең хәзерге заманда кеше гел гафу итегез, негатив эзли. Һәр нәрсәдән негатив кына эзләүчеләр күбрәк позитив эзләүчеләргә караганда. Яшерен батырын түгел, бүген безнең инфаркт, инсульт яшәрә дип әйтәләр һәм йөрәк кан тамырлары системасы авырулары иң еш үлемгә китерүче сәбәпләрнең берсе дип тә әйтәләр. Диспансерлаштыру бу очракта ничек булыша һәм нинди авыруларны вакытында тотып алырга ярдәм итә? Кызганычка каршы, йөрәк кан тамырлары авыртулары көннән-көн арта һәм ул үлемгә китерүнең төп сәбәпләренең берсе булып санала. Йөрәк кан тамырлары авыртулары олыларда гына түгел, яшьләрдә дә хәзерге вакытта бик яшәрә һәм бу авыртуларны вакытында табырга, аларны вакытында дәваларга беренче чиратта безгә диспансеризация ярдәмгә килә. Чөнки диспансеризация вакытында без күп кенә бу авыртуларны барлыкка китерә торган күп кенә авыруларның факторы риски дип әйтәбез инде, шуларны ачыклыйбыз. Ул аларның дөрес сәламәт яшәү рәвеше алып барулары, без анкетирование үткәрәбез. Анкетирование ярдәмендә аларның нәселдәнлекләрен тикшерәбез. Начар гадәтләрне беренче чат, алар да фактор рискыга керәләр. Буга мәсәкрән тәмәке тарту, алкоголь, дөрес тукланмау, ожирение, булар барысы да стресслар, булар барысы да иреңне хөрмәт итмәү, иреңне команда нервысында уйнау, алар да керәдер бит, әйме? Без бу турыда кыска гына рекламадан соң сөйләшүебезне дәвам иттербез. Бездән аерылмагыз. Диспансерлаштыру. Әлеге сүз шыннан да соңгы арада күп яңгырый. Әлеге сүзнең күп яңгырауы нәрсә белән аңлатыла? Менә бер яктан күп яңгырый икән, димәк, халык ничектер әлегә моңа салкын карый дигән төшенчәме? Яисә киресенчә тагы да сәламләндерү нияте ятамы монда? Менә шул турыда бер-ике аңлатма бирсәгез иде безгә. Әйтегез әле, әфәнде. Әйтеп китәсем килә, беренчедән рәхмәтемне әйтәсем килә безнең участковый терапевтларыбызга. Алардан бик күп тора, алар безнең инде олы яшьтәге әби-бабайлар, апалар белән сөйләшәләр, җиткезәләр башларына. И бик күп кешегә зиян китермәү, файда гына китерә. Мин бүгенге көнгә көн сайын алдау булмасын 5-6 операция ясау арасында һәрбер сораган пациентымнан сорыйм, сезгә кем киңәш итте, каян белдегез үзегезнең авыруыгыз турында дип сораганда, участковый терапевт җиткезде, аңлатты, тагын да әйтеп китәсем килә, яшь участковый терапевтлар башларына җиткезәләр, пациентларымда тромбоэмболия, үпкә артериясеннән тотып калырга җитешәбез. Ни өчен бүгенге көнгә мин кан тамырлар киңәю ширен давалыйм, чыгып тора торган вак кына тамыр. Нәрсә микән бу дип гомер буе йөриләр, барып җиткәннәр участковый терапевтка, терапевт сездә кан тамырлары киңәю шире, бу диспансерлаштыру вакытында табылды. Аның диагностикасы авырмы шуның кадәр? Юк, элементарно, просто терапевт күрде, ул уже ультразвуковое исследованиега җибәрде. Анда карадылар, элементарный варикоз, вовремя тотып калдылар, кан тамырлары киңәю ширен, вовремя авыруга операция дип инде сүзе генә кыска гына ясадык, котылдырдык, кеше дальше уже спокойно яши диясем килә. Бүгенге көнгә только плюс диспансерлаштыру инде һәрбер кечкенә авылларда да уже халык, минемчә, менә күп районнарга йөрим, консультацияларга, күп кеше уже позитив яктан йөри. Менә Казанда монда аңлашыла, монда вакыт та табалар, менә районнарда ситуация ничегрәк? Анда әзрәк йөриләрме? Ничегрәк? Әйтәсем килә, күбәя башлады, ни өчен? Чөнки безнең врачларыбыз, табибларыбыз халыкка дөрес яктан аңлата башлады.
Менә сезгә кирәк үтергә генә дигән сүз чыкмый. Менә әйдәгез үтик, бергә табыйк. Чүтле инде җитәкләшеп алып кермиләр. Монда авыл фельдшерлары алып бара инде бу эшне, әйме? Чөнки авыл халкы бит ул ничектер туганга әйләнә башлый. Менә туганга бер-берсенә әйләнәшәләр дә, табиб белән авыручы бер рәткә килеп, бер-берсен дәвалап, уже консультатив апаралар. Бер авырудан икенче авыручы пациент ишетеп китеп, мин дә килеп тикшерним әле дип, бер-берсенә булышып шул килеш уже правильная цепочка китә. Ләкин әле тикшерү генә, әгәр дә кеше авырса, бу яхшы нәтиҗә дигән сүз түгел. Киресенчә, нәрсәләр табылса бит, алга таба бу авыруны кисәтергә, дәваларга кирәк. Менә бу диспансерлаштыру вакытында туган, барлыкка килгән авырулар алга таба чылбыр ничек дәвам итә. Монда направлениелар биреләме? Монда нидер киңәшләре беләләсез, мөмкин булса сезгә сорау. Беренче этап узганнан соң, билгеләгәннән соң авыруны, нинди авыру, терапевтка килә бит инде, безгә киләләр. Без инде икенче этапка үзебез җибәрәбез. Анда консультация хирурга кирәк икән, менә УЗИ вен нижних конечностей дип атала инде. Хирургка җибәреп, язып, УЗИ вен ясаталар. Әгәр дә кирәк икән, ФГДС үткәреп гастрит табабыз икән, гастроэнтерологка җибәрәбез. Шулай ук ЭКГда изменениялар булса, ишемия авыртулары дип сөйләштек, әйме? Шул изменениялар буенча кардиологка җибәрәбез, һәрбер специалистка язабыз, исследованияларны үткәрәбез, әлбәттә шулай. Менә бу соңгы 2-3 елда табибларга бик күп мөрәҗәгать итәргә туры килде, сәбәпләре бар иде. Һәм мин шундый үзгәрешләр күрәм, табибларның карашы халыкка үзгәрде. Алар шуннан да теге чыгып китегез, менә ул формат әз генә хәзер үзгәрде, кирегез, ничектер кешелекле, ягымлырак. Айдар, мин дөрес әйтәм. Бу каян килә шуннан да? Сне осна әйтә алмыйм. Беләсезме нәрсә? Луиза, ул үзгәрешләр бармы, әллә мин ашлай тоеламы? Үзгәрешләр, син менә үзең, менә шундый сорауга сорау дип әйтик инде. Үзең менә сырхауханәгә елга ничә тапкыр барасың? Поликлиникага дип әйтик инде. Менә бетте шуның белән. Табиблар, алар менә шушы Гиппократ анты бу бар бер. Һәм медицина университетына, медицина көллиятенә кем укырга керә? Бу 2. Шулай бит, анда бар махсус дисциплина. Менә шушы коммуникацияга, аралашуга өйрәтү дисциплинасы бар табиблар арасында, шәфкать туташлар арасында. Менә кем ничек укыган инде? Әгәр дә бу туташ яки бу әфәнде дөрес итеп укыган икән, әгәр дә ул яратып эшли икән, ул һәр вакытта да пациентка каршы тормый. Ул һәр вакытта да ул ничек кенә Елмайып каршала. Ничек кенә авыр булмасын, ничек кенә чиратлар булмасын, аңа карашы һәр вакыт яхшы. Һөнәрен яраткан белгеч. Син бит әйтәсең, менә караш үзгәрде хәзер. Элек менә алай түгел иде. Караш ул һәр вакытта да якты дип әйтим. Чөнки табиб ул якты, ачык кеше. Укытучы кебек. Шуңа күрә, әгәр дә син үз табибыңны тапкансың икән, үз участок терапевтын тапкансың икән, әгәр дә ышанасың икән, ул һәр вакытта да якты йөз белән сине, ачык йөз белән сине каршы ала. Ләкин менә кешедә шундый начар гадәт бар дип әйтим мин. Менә бүген дә хәтта иртә белән поликлиникада анда ыгызыгы. Шулай бит, кемдер алдан узарга, кемдер чиратны бузарга, кемдер талон буенча мин сорарга гына кирип чыгам бит. Кешеләр үзләре үзлегеннән менә шундый буталчыклар килеп чыгалар. Табибны каушаталар, табибның эшенә тыкшыналар дип әйтим. Табибны өйрәтә башлыйлар. Менә бу бик начар әйбер. Һәм шуның аркасында бер төрле негатив барлыкка килә. Табиблардан сорыйк әле, менә шуннан да табиблар эшенә тыкшынып өйрәтүчеләр. Менә яшь табиблар бармадылар. Табиблар үзләрен ярата башладылар диясем килә. Үзләренә игътибар итә башлау белән үзләренә вакыт бирә башладылар. Эшне дә яратып эшлибез, үзебезгә дә вакыт табабыз. Гел эшкә генә бирелеп, шумып, икенче көнне пациентымны күрәлмәс рәткә җиткәч, эшеңдә бармый, пациентыңны да күрәсең килми. Вакыт эш белән ял балансын тотырга. Баланс менә бүгенге көнгә үземә бик авыр бирелә, но менә шул балансын табырга бик тырышам. Менә таптым, мин үземә элек чәй эчәргә дә вакыт бирмидем. Хәзер 10 минут спокойно кирип чәй эчеп чыгам. Мин елмаеп чыгам, икенче пациентымны уже ярты сәгатьтә давалап та чыгарам. Чөнки безнең сөйләшүебездән бүгенге көнгә күбесе тора. Менә татар чәе нигездә күрдегезме? Баланс. Калган яшь
Яшь табиблар менә безнең Ләйлә дә яшь табиб. Дәвалану аларга тәкъдим иткәчтен, ул дәвалануның пациентлар үзләренә файдасын алу, файдасын күрү ул тоже бик зур бәхет. Диспансерлаштыруны эш урынында үтү мөмкинлеге бармы, юкмы? Менә Әйтим бит, сәнәгать диспансерлаштыруы, промышленная диспансеризация, ягъни менә мәдәният институтында да чыгып, әлбәттә. Бу очракта инде эш бирүче ул тышта кала. Аңа ял бирергә кирәк булмаячак. Әйткәнемчә, бер көн ул ял бирергә тиеш була. Әгәр дә кеше диспансерлаштыруны уза икән, закон буенча, канун буенча бер көн ял яшь кешегә. Ә инде пенсия яшендәге кешегә 2 көн ял. Без бик үзләре киләләр, бер кайда китәргә кирәк түгел. Ә чиратка зарланучылар бармы соң? Чиратлар бармы бүген, юкмы? Диспансерлаштыру чиратсыз бара. Ләкин дәүләт хезмәтләре порталында язылырга мөмкин. Андый кешеләр бик аз. Мен бүген махсус сорадым. Андый бер кеше булырга мөмкин көненә. Ләкин кеше килә, мәсәлән, сәгать 8-дән кичке 8-гә кадәр диспансерлаштыру бара. Шимбә көне иртәнге 8-дән көндезге 1-гә кадәр диспансерлаштыру бара. Көн сайын. Уланда килә дә чират. Уланда килә дә, анкетаны ала да, анкетаны тутыра, масур итеп, ул тутырган вакытта башкалар тикшерүне уза, һәм менә шулай чират бара инде, әлбәттә. Ләкин менә теге шыгрым тулган коридорлар, аны турында әйтеп Бу бит ел буе барганлыктан, ниндидер бер менә без әйткән атналык. Әлбәттә менә шушы тапшырылса, ул чиратлар артып китергән мөмкин, чөнки без тагы бер катышка төшердек. Әгәр дә мин гыйнвар аенда узам. Мәсәлән, гыйнварның 20-сендә, 25-ендә мин ел сайын шушы даталарда узам диспансерлаштыруны. Әгәр дә эләгәсен килмәсә, үзе кеше отпускта торган, җәй айларында барып кил. Менә андый вакытта кеше азрактыр. Бу диспансерлаштыру сәламәтлек саклау ил күләм проектының бер юнәлеше бит инде. Нинди эшләр алып барыла һәм аның уңай ягын да менә бүген искә алыйк әле, искәртик әле. Диспансерлаштыру ярдәмендә без күп кенә авыруларны вакытында ачыкларга, аларга вакытында дәвалану бирергә мөмкин без, чөнки күп кенә авыртулар шул ук атеросклероз, югары кан басымы булар, йөрәк кан системасындагы, мин кардиолог буларак әйтәм, йөрәк кан системасындагы авыртуларга сәбәпче булалар. Йөрәк ишемиясе, йөрәк инфаркты, инсультка сәбәп булып торалар. Менә без әйтеп киттек инде начар гадәтләрендә башкасындайм. Кеше сәламәтлегенә йогынты ясаучы тагы нинди сәбәпләр бар безнең? Менә әйтик, тамашачылар нәрсәгә игътибарлы булырга тиеш? Табибларга инде монда беренче чиратта сүз. Файдалы хәрәкәт күбрәк. Хәрәкәтләнмибез. Хәрәкәтләнмибез. Безне эшләп кирдек тә, селкенеп, кирдек тә, яттык шул кәрәзә телефонны алдык та, көннең буе шуңарга карап ятабыз. Кинәт оларак яшьтәге кеше булса, кинәт басты, башы әйләнеп китте, егылды. Менә уже ниндидер бу сигнал булырга тиеш. Селкенү, мин көн сайын үземнең пациентларыма әйтеп китәм. Һәрбер сустав, һәрбер авырулы суставта, нормада булган суставта ул ярата хәрәкәтне. Селкәнгән сайын безгә тәкмәгә генә әйтмәгәннәр хәрәкәттә бәрәкәт дип, шуңа селкенү әзме күпме чыктык. Кич белән безнең скандинавский таяклар бар, аларны алдык, урам буйлап. Саф һавада селкенсә тагында, селкенсә тагында әйбәтрәк. Менә психологка да бирәсе килә сорауны, физик хәрәкәтләнү ул бер, ә менә рухи позитив булу, дөньяга елмайып карау, ул шулай ук турыдан-туры йогынты ясый торган фактор бит. Чөнки бөтен авырулар нервыдан дип әйтәләр. Бөтен авырулар нервыдан икәнлеген врачлар әйтерләр инде ансы сәйбәт. Шуннан да инде менә урамда һава сулап берсәң дә, син үзеңнең эмоциональ халәтеңне, без әйтәбез инде, позитив уровеньга күтәрәсең дип әйтәбез. Позитив кешеләр белән аралашу, менә шушында ук килеп аралашып сөйләшеп утыру, тамашачыга ниндидер белемнәреңне җиткерү, булар барысы да кешенең эмоциональ халәтен үскә күтәрәләр һәм ул инде негативтан акрынлап чыга. Теге өстәп нәрсә, үз-үзеңгә ышану булырга тиеш. Һәм бу бер. Икенчедән, үз организмын тыңлый белергә кирәк. Ничек инде менә кеше, теге елда кабатланып торган ОРВИ яисә грипп авыруы, ничек инде син аны үз вакытында табиб белән бергәләп ачыклый алмыйсың. Менә мин аңа шаккатам. Теге, менә мин белмим нәрсә икән ул дигән кешеләргә инде. Шуңа күрә, әгәр дә син үз организмны белмисең икән, тыңламыйсың икән, димәк, бу очракта монда юл берәү генә. Үзегез беләсез нинди. Шуңа күрә диспансеризация узарга кирәк, табибка барырга кирәк.
теге үзең дәвалау белән шөгыльләнү Авырмаган бик дөрес вакытта барырга түгел. кирәк. Ирек әфәнденең сүзен искә алып, эш белән ял бер тигез барга тиеш. Шуңа күрә безнең 25 минут вакытыбыз бетте. Безгә ял кирәк. Шуңа күрә саубулашабыз. Рәхмәт сезгә. Исән сау, сәламәт булыйк. Сәламәт булыйк, сәламәтлектә Саф һавага чыгып, очрашыйк. әз генә йөреп керик. Позитив фикерләр. Позитив фикерләр.